Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Дуслар җыелган җирдә Вахапов фондының Туган авылы милли комплексында үткәргән ифтар мәҗлисеннән безнең репортаж. Авылны тансыкласаң, Нурлат фермеры районда агротуризмны яңа дәрәҗәгә күтәреп, ял итү комплексын булдырырга хыяллана. Бер гаиләнең 6 батыры Казанда халыкара класслы спорт мастеры Нәкыйп Мәдияров истәлегенә багышланган 33-нче Бөтенроссия самбо турниры узды. Казанда әлеге җылылык бирү сезонын тәмамлау планлаштырылмый. Әмма шәһәр халкының күп санлы мөрәҗәгатьләре килү сәбәпле җылыту системаларында температура әкренләп төшәчәк. Республика башкарма комитетында билгеләп үткәнчә, узган атнада шәһәрдә апрель аенда урта полосага хас булмаган аномаль җылы һава торышы булды. Температура нормадан 10 градустан артып китте. Җылылыкны этаплап сүндерәчәкләр, әлегә температура режимын киметәләр. 5 көннән артык уртача һава температурасы 8 градустан артып китсә, җылылык бирү тәмамланачак. Алдагы видеозмабыз Нурлат районыннан фермер Иршат Зәйнуллин турында. Ул районда агротуризмны яңа дәрәҗәгә күтәрергә ниятли. Башлангычы да бар инде. Шәхси ярдәмче хуҗалыгында терлекләрне симерту бинасы, терлекләрне көтү өчен җәйге мәйданчык, утар бар. Аның сүзләренә караганда, бу авыл территориясе кунакларны кабул итәргә, гаилә ялын оештыруга ярдәм итәчәк. Нурлат районыннан безнең чираттагы репортаж. Иршат Зәйнуллин кунакларны мол-мөлкәт белән якынрак таныштыра. Биредә савым сыерлары, бызаулар, аерым утрауда үрчемле сарыклар да бар. Фермада 4 кеше хезмәт куя. 30 голов нынче у меня есть где пасти, поля есть. Кыр эшләренә төзекләндерелгән техника, катнаш азык, печән запасы да әзер. Әлеге авыл җирлегендә кооператив төзү ниятлиләр. Бүгенге секендә Иршат абыйда 4 кеше рәсми эшли. Аның планы 15 кешегә эш урыны булдыру. Ял итү өчен барлык шартларда тудырылган. Аерым бина түбәсе астында сауна, тирә-юньгә алмагачлар иемистәп тора. Территорияда инде балаларга шушылай балалар площадкасы куярга. Нурлат эшмәкәрләре районның агротуризмын яңа дәрәҗәгә күтәрергә ниятли. Фермер Иршат Зәйнуллин үзенең проекты уңышлы булуына ышана. Киләчәктә ял итү комплексын булдырырга хыяллана. Динә Нәҗметдинова, Гүзәл Сәмәрәнова, Тимур Новиков, Татарстан яңалыклары. Социаль пенсияларны арттыру, йорт сатып алганда ана капиталы хуҗаларын яклау буенча өстәмә чаралар дәүләт хезмәтенә кабул итүдә үзгәреш. Апрель айында бу һәм башка федераль законнар үз көченә керде. Әлеге темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Парламентның эш тәҗрибәсе Түбән Новгород өлкәсендәге хезмәттәшләре өчен кызыклы булды. Узган атнада алар дәүләт советында булып, комитетлар, комиссиялар эше белән танышты. Түбән Новгород өлкәсе делегациясе эш сәфәренең төп максаты түләүсез юридик ярдәм оештыру буенча Татарстан тәҗрибәсен өйрәнү, шулай ук территорияларны комплекслы үстерү, шәһәр төзелеше эшчәнлеге һәм мәгълүмат технологиялары өлкәсендә программаларны һәм проектларны гамәлгә ашыру буенча Татарстан тәҗрибәсен өйрәнү. Татарстанның Түбән Новгород өлкәсе белән хезмәттәшлек мөнәсәбәтләре урнашты дип билгеләде Фәрит Мөхәммәтшин. Без бер-беребездән өйрәнәбез һәм иң яхшы тәҗрибәләрне үзләштерәбез. Татарстан Россиянең 9 субъекты белән беррәттән бердәм дәүләт хокукый белем бирү порталына тоташтыру һәм гражданнарга түләүсез юридик ярдәм күрсәтү буенча сынау төбәкләре арасына керде. Татарстанның заманча эшләнмәләре бар, моның белән республика уртаклашырга әзер. Как мы системно это дело построили, что там удалось сделать, если вам что-то это понравится, поможет, я вам это дело передам. Но дело важное и нужное. Это смычка депутата и избирателя, смычка власти и населения. Для этого же это делается. Түбән Новгород парламенты вице-спикеры Денис Бакиев билгеләп үткәнчә, Татарстанда икътисади өлкәдә дә IT-технологияларны да кертеп, закон чыгару өлкәсендә өйрәнерлек тәҗрибәләр күп. Как увидели, и
смотрим, как реализовано. Очень хорошая практика, вот, в том числе связана с IT-технологией по оказанию бесплатной юридической помощи. Вот, и договорились провести еще одну рабочую встречу, и представители Татарстана приедут в Нижегородскую область, скажем так, по обмену опытом. Эш сәфәре вакытында Түбән Новгород өлкәсе делегациясе әгъзалары шулай ук Татарстанның инвестиция үсеше агентлыгында Бәшир Рамиев исемендәге IT-паркта адымнар билим һәм татулыкка юл күп телле белем бирү комплексында булды. Икътисадның күп тармакларының эше предприятиеләрнең энергия нәтиҗәлелегенә бәйле. Бу хакта Фәрит Мөхәммәтшин энергия ресурсларының нәтиҗәлелеге дәүләт программасын гамәлгә ашыру мәсьәләләре буенча республика хөкүмәте утырышында белдерде. Вице-премьер, сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко үз докладында хәбәр иткәнчә, узган елда республика буенча электр энергиясын куллану 2021 ел күрсәткеченнән 3,5%-ка арткан. Бүленгән генерация объектларын исәпкә алып, электр энергиясе җитештерү 1 ел эчендә 4,7%-ка арткан һәм 28 миллиард киловатт тәшкил итә. Хәзер беренчел бурыч энергия системасының җитештерү объектларын алга таба яңарту, яңа куәтләр кертү, интеллектуаль исәпкә алу системаларын кертү, газ мотор ягулыгы базарын үстерү. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин энергетиканың социаль характерда, ягъни безнең республика халкының тормыш эшчәнлеге белән турыдан-туры бәйле булуын билгеләде. Россия һәм Белоруссия халыклары бердәмлеге көне уңаеннан төп тантана Татарстан халыклары дуслыгы йортында узды. Чарада катнашучыларны республика җитәкчелеге исеменнән Дәүләт Советы рәисе, Татарстан халыклары ассамблеясы Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Берләшү көне 1996 елның 2 апреленнән бирле билгеләп үтелә. Ул вакытта ике дәүләт президентлары Россия һәм Белоруссия җәмгыяте мәгарифе турында килешүгә кул куйды. Бүген Татарстан белән Белоруссияны күп нәрсә бәйли. Бу товар әйләнеше, мәгариф һәм мәдәният. Активное развитие политических, экономических и торговых связей. Я бы к этому добавил и близость языка. Все это стало прочной опорой для дальнейшего укрепления взаимовыгодного сотрудничества. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Изге Рамазан айы бара һәм мәчетләрдә, өйләрдә ифтар ашлары уздырыла. Бу бик күркәм һәм саваплы гамәл. Рәшид Вахапов фонды да Туган авылым милли комплексында ифтар мәҗлесе үткәрде. Ифтар кысаларында Татарстанда үткәрелә башлаган иң күләмле мәдәни чара Шәрык базары халыкара милли мәдәниятләр фестивале турында да сүз барды. Теманы Мөршидә Җихан дәвам итә. Әнә шундый гадәти булмаган шартларда тәкъдим итте Вахапов фонды директоры Рифат Фәттахов Шәрык базары фестивален. Изге Рамазан көннәрендә Казанда Шәрык базары дип аталган фестивальнең икенчесе халыкара дәрәҗәдә юлга чыга иде. Әлбәттә, безнең инде сөйләшүләр буенча анда куядыр 17-18 ел катнашырга тиеш иде. Инде хәзер ук аның 25 ел буласы билгеле. Һәм бу фестивальнең шундый зур чараның бу бит инде 25 ел катнашу ул бит этергә генә җиңел. Бу бит алда безнең октябрь айында грандиоз эш көтә икәнсез бит. Һәм менә шул изге Рамазан айында аның бисмилла белән башланып китүе, аның уңышлы булыр дип үтәсенә өмет бар. Бисмилла белән хәер фатиха бирелгән фестиваль бер генә көн түгел, ә бер атна дәвамында була. Катнашырга теләк белдергән илләр саны да 18-дән 25-кә кадәр арткан. Фестивальгә ифтар мәҗлесенә килгән Казахстан, Кытай, Төркия, Үзбәкстан, Төркмәнстан консуллары илләре вәкилләре дә килә. Ә бүген ифтар аны сынау ае дип искәртте Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары. Аллаһ ягыннан җибәргән шундый зур бәйрәм икенче караганда сынау. Biz рәхәтләнеп ураза тотабыз. Изге эшләр эшлибез. Туганнарыбыз, якыннарыбыз белән очрашып, кемнәрнең бүгенге көндә мөмкинлекләре юк икән, аларга ярдәм кулы сузабыз. Рамазан һәм ураза аен һәркем үзенчә кабул итә, әмма шунысы бәхәссез бик саваплы чара. Кемдер өчен ул гадәти, ә кайберәүләр биредә беренче тапкыр. Шәхсән үземә килгәндә мин беренче тапкыр ифтарда, чөнки безнең Башкортстанда инде ул әлбәттә бар, әмма ләкин менә ничектер чакырылган булмадым. Әллә яшем җитмәгән иде, әллә нәрсә, менә беренче тапкыр ниһаять мин шул хәтлек менә рәхәт чара дип әйтәсем килә. Шуннан да бу бит инде тәрбияли торганда чара. Менә без балаларыбыз белән дә килдек. Тәрбияви игелекле чарага гаиләсе белән Гөлсирин Абдуллина ел сайын килә. Быел сылуны да алып килгән.
Менә бу игелекле чарага без дә килдек гаилә белән. Рифат Әхмәтович безне һәр елны чакыра. Менә инде бу елда онытмады. Рәхмәт бик зур аңа. Менә ирем дә, кызымны да алып килдек. Заманча җәмәгать ифтарлары дини-мәдәни чара. Анда нәшид, дини җыр башкаручылар да, мөнәҗәтчеләр дә чыгыш ясый. Менә монда чаралар, ифтар, дини чаралар, әле шунда мәдәни бәйләнешләр белән бергә. Ул ихласландыра күңелне, чистарта ул, арындыра ул, аны сизеп утырасың. Шушы паклыкны сизәсең. Дугалар белән бергә матур гына мөнәҗәтләр дә үрелеп бара. Рәшид Вахапов фондының җитәкчесе Рифат Фаттахов искиткеч зур, катлаулы, мөһим, игелекле, изге менә шушы эшләрне башкара. Без субханалла дип утырдык. Мәҗлеснең иң кадерле кунагы Нурсәнә апа Фаттахова булды. Монда килгән бөтен мөселман кардәшләрне, ураза бәйрәме белән тоткан рузаларыбыз кабул булсын. Минем улымның бәйрәменә килгән өчен бөтен халыкка бик зур рәхмәт әйтәм. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Республиканың Милли музейында Нәҗип Җиһанов исемендәге Татарстан мирасы 4-нче халыкара татар мәдәнияте, музыка һәм сәнгать конкурсы лауреатлары концерты булып узды. Әлеге бәйге ел сайын уздырыла. Быелгысы нәрсә белән үзенчәлекле иде? Искәндәр Гыймалтдинов репортажында. Бәйгедә катнашучылар төрле номинацияләрдә ярыша. Алар арасында гомуми һәм махсус фортепиано, кыллы, бәрмә һәм өрмә музыка кораллары, хор, ансамбль һәм аерым җырлар, академик һәм эстрада җырлары, хореография, нәфис сүз, декоратив гамәли һәм сынлы сәнгать. Лауреат исеменә лаек булган балаларга килгәндә, без бүген инде менә традиция буенча Татарстан националь музейында концерт оештырабыз, талантлы балалардан торган. Кем менә именно лауреат исеменә лаек булган. Иң теге күренекле яшь талантлы балалардан торган. Алда да ул чыгышлар балаларга ярдәм булыр дип уйлыйм мин, үсәргә профессиональ рәвештә. Конкурста катнашучылар арасында балалар музыка мәктәпләре һәм иҗат студияләре укучылары, хәвәскәр һәм профессиональ солистлар һәм коллективлар, шулай ук мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр. Бу концертта без Әнисә дигән татар халык киен башкарабыз. Балалар бик яратып уйныйлар, бик рәхәтләнеп әзерләнәбез. Конкурс ел сайын Татарстан Республикасының Сфорзанда башкарма сәнгатен үстерү төбәк иҗтимагый хәйрия фонды тарафыннан үткәрелә. Искәндәр Гыймалтдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яулыклары. Россия президентының Татарстандагы кабул итү бүлмәсендә бүген 11 апрельдә сезонлы салкын тию авыруларын профилактикалау мәсьәләләре буенча туры элемтә эшләячәк. Татарстанлыларга Россия кулланучылар күзәтчелегенең республика буенча идарәсе белгечләре җавап бирәчәк. Сорауларны бүген иртәнге сәгать 10-нан 12-гә кадәр 221 80 35 телефоны буенча бирергә мөмкин була. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Башкалабыз Казан бер сүзсез үзе зур бер спорт мәйданы. Хоккей, футбол, баскетбол, татар көрәше санап китсәң шактый җыела. Күптән түгел Казанның Батыр спорт комплексында халыкара класслы спорт мастеры Нәкыйп Мадьяров истәлегенә багышланган 33-нче Бөтен Россия самбо турниры узды. Киң масштаблы әлеге дәрәҗәле турнирда Россиянең төрле төбәкләрдән атаклы көрәшчеләр көч сынашты. Кемнәр җиңүче дип табылды? Фәннур Хәсәнов репортажында. Тарихка күз салсак, данлыклы Мадьяровлар Татарстанның самбо мәктәбен бөтен дөньяга таныткан бер туганнар. Бу үзенчәлекле гаиләдән 6 бер туган ир-егет. Үзләрен спортның әлеге төренә багышлаганнар һәм зур уңышларга ирешкәннәр. Төрле үлчәмнәрдә Россия һәм Советлар Союзы беренчелекләрендә, төрле халыкара турнирларда, дөнья чемпионатларында җиңү яулаган халыкара класслы спорт мастерлары. Беренчедән бу яшьләргә үрнәк. Biz инде менә бер туган, 6 бер туган Мадьяровларны дөньяга күрсәтәбез, дөньяга танытабыз. Бер туганнар Фәрит, Нәкыйп, Нәфиq, Рәшид, Рәфиq, Фәрих барысы да спортчылар. Булачак чемпионнарны аларның олы абыйлары Россиянең атказанган тренеры, Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре,
СССРның, Россияның халық ара класслы спорт мастеры Фәрит Мадияров әзірлеген. Ол республиканың жиылма командасын туплап һәм Советлар Союзы жиылма командасының тренерлар штабында эшләп, тренерлык эшчәнлеген бик яхшы алып барган кеше. Татарстан самбо мәктәбе өчен гадәти булмаган данлыклы абый-энеләр тарафыннан 80нче еллар башында яуланган уңышка Мадияровларның кешесе Нәкыйпның фаҗигале үлеме кайгы төсмәре салды. Бүгенге көндә бер туган Мадияровлар аның истәлегенә Казанда ел сайын быелгысы 33нче тапкыр бөтен Россия турниры уздыруны намус эше дип саныйлар. Аяныш, конечно. Арасыннан иң сөйкемле, иң талантливый дип әйтик, энекәшиде. Шуңа күрә сагынам. Әлеге спорт төренең киң таралуын шушы ярышларда катнашырга теләк белдергән спортчыларның географиясе ук күрсәтеп тора. 27 төбәктән һәм 9 федераль өлкәдән 250гә якын катнашучыны берләштерде һәм алар 2 көн 3 төрдә спорт самбысы ирләр, спорт самбысы хатын-кызлар һәм хәрби самбо ирләр эш келәмдә көч сынашты. 6 егеттен спорт ustaсы, хәтта 4сенең халыкара классы спорт ustaсы булулары да ул инде бөтен Россиядә, бөтен СССРда, хәтта дөнья күләмендә дә андый феномен юк дип уйлыйм мин. Харлампиев турниры тамшы. Харлампиев турниры ул дөнья чемпионатыннан да зуррак дип әйтәләр аны. Менә самбода. Менә белгән кешеләр аны ату авыррак дип әйтәләр. Шулай булгач, аны дөнья чемпионы дип татырга була Нәкыйпне. Менә күз алдына китер, кайсы халыкта, кайсы милләттә бар агай-эне спорт мастерлары. Татарстанны, Россияны, СССРны дөнья күләмендә данлаган бездә ул, безнең ул горурлык. Бүгенге көндә Татарстанда булырга тиеш. Мадияровлар мәктәбе яшьләр өчен, яшьләр арага күреп, үрнәк алып үсәргә тиеш. Алар турында кинофильмнар төшергә тиеш, нәфис фильмнар турында сүз бара, документаль түгел. Ничек үскәннәр алар, ничек шушы дәрәҗәләргә ирешкәннәр. Менә бу бик зур мөһим әйбер. Әйдәгез Мадияровларга һәйкәл куйыйк. Турнир Россия Татарстан самбо федерациясенең за самбо проекты нигезендә оештырылды. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Кәрим Тинчурин театрында яңа премьера. Яратам, бітті китті деп исемләнгән спектакльнең режиссеры Россияның атказанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов. Шул уңайдан ул бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Мәдәният тормышындагы вакыйга, Тинчурин театрындагы чираттагы премьера турында сөйләшү өчен без бүген студияга Татарстанның халык, Россияның атказанган артисты Зөфәр Харисовны чакырдык. Хәерле көн, Зөфәр әфәнде. Амин. Хәерле көннәр барчаларыбызга да булсын. Сездә көндә бәйрәм, көндә той дигән шикелле, чираттагысы быелгысының да 3нче, 4нче премьера, име? Бу юлы тамашачыны нәрсә белән шаккатырга җыенасыз? Бу юлы тамашачыны Актанышта яшәп иҗат итүче, бүгенге көндә дә 40 елдан артык инде укытучы булып эшләүче Ләйсән Әминованың хушлашырга ашыкма дип атала иде пьеса. Ләкин менә эш дәврендә шундый фикергә килдек, шулай туды яңа исеме. Яратам, бетте китте дигән җырлы биюле комедия әзерлибез. Менә шул. Ни өчен режиссер буларак бу әсәргә күзегез төште дип әйтик инде. Чөнки профессиональ драматургларыбызда җитәрлек дип әйтергә мөмкиннәр башкалары име? Әлбәттә бик күп. Иң мөһиме пьесаны кулыма килеп эләккәчтендә укып каралы Зөфәр абый сиңа да роль бар анда дип бирделәр дә инде. Укыдым, шул хәтле шуды, шундагы чисталык, шундагы мөхит, шундагы менә алар пенсионерлар Фаил бабай белән Мәйсәр апа һәм күршеләрендә шулай ук пенсионер укытучы Рәзинә бер ишек алды булып яшәп яталар. Ике күрше. Беткән авылда. Беткән авыл инде.
якында гына 3 километрда гына тагын күрше авыл, клублары да шунда, мәктәпләре да шунда. Менә булар тормыштагыча. Бу вакыйгалар нәкъ тормыштагыча вакыйгалар, менә шунысы җәлеп итте. Шундагы чисталык, шундагы аларның бер-берсенә булган мөнәсәбәте, күрше булып яшәү, тыгыз элемтәдә булу, бер туганнар шикелле яшәү, bütün dünyaga aşık bulurlar, tabiatның үзе шикелле bütün dünyaga aşık bulurlar. Һәм көтмәгәндә менә шушы авылга bir яшь кыз белән bir яшь егет килеп керәләр дә инде төнне килеп эләгәләр. Һәм бабай белән әбиләр буларны каршы алып, шуннан китә вакыйга, тормышлары үзгәрә һәм шушы 3 көн эчендә бабайның соңгы сүзләре бар. Матур тормышта, бәхетле тормышта, рәхәт тормышта яшәп калдык әнисе дигән. Алар булай да рәхәт тормышта яшиләр. Алар шул хәтле һәм менә шушы үзләренең тәҗрибәләреннән чыгып, бу балаларны бүгенге көндә өлкәннәрнең тормышка карашы үзләренчә бит инде, яшьләрнең тормышка карашы бөтенләй башка тәңгәл килми. Ләкин менә 3 көн эчендә яшьләрнең тормышка карашы белән өлкәннәрнең тормышка карашы шушлай тәңгәл килеп, бергә үрелеп, бер юнәлештә фикер йөртә башлар. Аталар һәм балалар проблемасы шунда үзеннән заманча хәл ителә. Шулай җиңел генә, кычкырмыйча, талашмыйча, үгет нәсихәт бирмичә, әкрен-әкрен генә шулай бабай тегеләрне тәрбияли, тормышка карашларын үзгәртә. Менә шундый чисталык, менә шундый матурлык, менә шушындый Безне таязган тормыш инде бу. Безне таязган тормыш. Дөресен әйткәндә онытылып та беткән. Хәзер элек менә кешеләр бер-берсе белән исәнләшәләр иде. Хәзер бит телефонда булгач, привет и все. Күршегә кермәсләр өчен. Күрше керми. Шәһәр квартираларында бигрәк тә мин үзем дә күршемдә кем яшәгәнен дә белмим. Мин аны күрәм, теге коридорга чыга исәнләшәм, шуннан артыгы юк. Алар бер бүтән булып яшиләр. Тансык күренеш әлбәттә. Зөфәр әфәндем тагын безнең сөйләшүне ишеткәннән соң җырлы, биюле комедия дигәннән соң уйлап куярга мөмкиннәр инде Тинчурин театры үзенең җыр театры булуына тагын бер адым ясыйм әллә. Һич юк. Тинчурин театры гомергә җырлыга, биюгә, спектакльләрдә һәрвакыт җыр булды. Ислам япалар заманыннан ук кыр казлар артыннан булсынмы, ondan soң теге хәзинә спектаклендә той күлмәге җырлары булсынмы, ondan соң шулай ук Назлы кияү спектакльләрендә барсы да җырлы, биюле итеп без һәрвакыт аңа мөрәҗәгать иттек ул жанрга һәм шулай бара да ул. Амин, шулай булсын, алга таба шулай җырлап, биеп, тамашачының күңелен күреп кенә түгел, аны уйландырып. Бу уйландыра торган. Уйландырып, җырлап бию генә түгел бит, аны тема ятырга. Әлбәттә. Моның әйтер сүзе бик зур. Һәм шундый матур, искиткеч матур, бүгенге көндә онытылган вагаз шикелле бу. Менә вагаз шикелле пьеса. Тамашачыларны инде хәзер Тинчурин театрында булачак премьерагызга чакырып калсагыз әйбәт булыр иде. Безнең премьерабыз 13-14 апрель көннәрендә булачак. Хөрмәтле Тинчурин театрын яратучы тамашачыларыбыз, без сезне бик яратабыз һәм чираттагы премьерабызга да көтеп калабыз. Күрешкәнгә кадәр. Тамашачылар рәхәтләнеп кабул итәрләр дип уйлыйм бу чакыруны. Рәхмәт тәфсир әңгәмәгез өчен. Уңышлар юлдаш булсын. Амин. Һәр барчаларыбызга да шулай булсын. Исәнлектә күрешик. Амин. Татарстан халкы күп функциялы үзәкләрдә үлемсез полк чарасында катнашучылар өчен ветераннарның фотоларын бушлай бастыра ала. Рәсем гаилә альбомыннан электрон рәвештә дә кабул ителә. Үлемсез полк өчен фотоларны бастыру ул даими эшләүче хезмәт һәм теләсә кайсы вакытта күрсәтелә. Әмма мөрәҗәгатьләрнең күбесе май бәйрәмнәре алдыннан теркәлә. Төсле рәсемнәр алырга теләүчеләргә алдан мөрәҗәгать итәргә киңәш ителә. Барлык филиалларда да республикада алар 61, мөрәҗәгать итү көнендә үк төсле фотоны бастыру өчен техник мөмкинлек юк. Хезмәттән 6 майга кадәр файдаланырга мөмкин. 7, 8, 9 майда минем документлар офислары ял итәчәк.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген уразаның 20нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 41 минутта булачак. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.